Бәйләнмә генә дигән җыр белән Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар менә шушы матур 10нчы премия тантанасында катнаштылар һәм инде безнең тыңлаучы тамашачыларыбыз, әлбәттә, алар үткер күзле, алар беләләр, күрәләр. Бәйләнмә дигән җырыгыз гомумән халык арасына кереп китте. Шундый сүз йөри, Рамилнең хатыны бик чибәр. Мин дә килешәм моның белән. Һәм Рамил Рамил көнләшә икән хатыныннан дип сөйлиләр. Юк, көнләшмим, Аллага шөкер, бер дә көнләшмим. Беренче елларны бик каты көнләшә идем, хәтта эштән дә аны алдым, өйдә утырттым. Хәзер инде Аллага шөкер, ике бала анасы, өйдә генә утыра. Һәм беркемгә кирәкми, Рамилә, ике бала. Һәм беркемгә дә кирәкми дип әйтергә ярамый, кирәк, Аллага шөкер. Ирләр бик күп язалар. Мин ул ул минем өчен киресенчә шатлык кына. Мин шатланам, сөенәм, чөнки мин аңарда 100% ышанам. Ул Аллага шөкер, ул беркайчан да миңа хыянәт итмәс дип өметләнеп яшим инде мин шулай. Әйе, мин килешәм. Әйтер сүзең юкмы димәкче? Юк, юк, юк. Әйтер сүзем юк. Мин тугры хатын. Бәхетле генә була күрегез. Бик матур пар, бик соклангыч пар һәм инде бәхетләрегез үзегез кебек матур булсын.